70 төрле авырудан саклыйдылар ул балны. Бу майданда шифалау үзлегенә бик бай, төрле төсләрдә, төрле тәмнәрдәге бал дигән байлык җыелган. Август елның иң мул ае, уңыш җыю чоры. Шушы айда Спас бәйрәмнәрендә билгеләп үтәләр. Күңелле дә, тәмле дә булган бу бәйрәм быел Кукмараның Комсомол мәйданында үтте. Без районыбызның умартачылыгының данын күтәрәбез. Бу эшчәнлегебезнең дәрәҗәсе елдан-ел үсүенә чын күңелдән шатмын. Биредә балның ниндие генә юк. Юкә, карабыдай, чәчәк балы алары гына түгел, бал корты продуктлары да булды. Прополис, пирга, чәчәк сиркәсе балавы сатып алырга да мөмкин иде. Читтән карап торган кешегә кызыктыр. Бал сатучы да, сатып алучы да гаҗәеп тәмле, телле, ягымлы күренәләр. Моның шулай икәнен әйдәгез әле яннарына барып сөйләшеп төшеник. Исәнмесез? Мин инде умартачылык белән 7 яшьтә шөгыльләнә башладык. Балның файдалысы күбрәк төрле чәчәктән җыганы була. Ул шифалырак, кешегә дава өчен файдалырак була. Сатучыларның һәрберсе үз товарларын мактый-мактый мул уңыш вәгъдә итеп сатты. Умартачылар сүзенә караганда, быел бал узган елгагыга караганда азрак, шулай да зарланырлык түгел диделәр. Быел да менә әйбәт кенә балдан мул уңыш алдылар. Район буенча 200 тонна бал җыеп алынды. Бал бөтен эшкә дә җитәчәк, Алла бирсә. Бал сортлары арасында кайбер умартачылар монофлораль балга өстенчелек бирәләр. Ул умарта продукциясе базарында зур кыйммәткә һәм югары сыйфатка ия булган мәддә. Ул төссез ачык була. Беренче тапкыр андый балны мин 4 ел элек җыя алдым. Бәйрәм ахырында иң күп тавыш җыйган умартачыларны Кукмара балының рәхмәт хаты һәм Бариевлар умартачылыгының татлы ризыклары белән бүләкләделәр. Шулай ук бәйрәм кунаклары өчен лотерея оештырылды. Иң кыйммәтле бүләк ул әлбәттә бал иде. Җиңәргә өметем бар иде инде, ләкин мин шулай да моңа бик шат. Бал спасы иң татлы бәйрәм. Әлеге вакыттан башлап бал кортлары нектар җыюдан туктый һәм бал җыю башлана. Бүгенге бәйрәмнән теләгән һәр кеше күтәрә алган хәтлек бал алып китә алды. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.